أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Аллаһ Субхана Тәгаләнең сынаулары, Аллаһ Субхана Тәгаләнең безгә бирә торган имтиханнары, әлхәмдүлилләһ, өстебезгә килеп тора. Аллаһка шөкер. Ла юкәллифуллаһу нәфсән илля вусгаһа. Мин сез күтәрә алмаслык дәрәҗәдәге сынаулар бирмәячәкмен, өстегезгә йөкләмәячәкмен, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Шуңа күрә без әлхәмдүлилләһ дибез. Нинди генә авырлык килсә дә, нинди генә хәлләр булса да, Инде Аллаһы Тәгалә шушы үзенең сынаулары белән, менә бу егерменче ел, 2020 ел керү белән башланган сынаулары белән безгә дингә карата бер мөнәсәбәтебезне үзгәртергә мөмкинлек бирә. Субханалла. Әгәр дә хакыйкатьтән уйлап карасак, шушы мәчетләрнең җабылып, Рамазаннарын да үткәрә алмадык, җәмәгать намазларын да, җомга намазларын да үткәрә алмадык. Хәзер инде алай гына да түгел, әнә, әлхәмдүлилләһ, хаҗ җитә дип көтеп торган вакытта, Аллага шөкер, хаҗга барабыз дип торган, көтеп торган вакытта хаҗны да кырт иттереп кисеп куеп, чикләрне бикләп куеп, Гарәбстан хаҗ да быел булмый дигән тагын бер авырлык, тагын бер сынау. Мөэмин мөселманнар өчен авырлык ул. Чөнки йөрәкләребезгә кан саба. Йөрәкләребез җылый. Хаҗга барырга бөтен мөмкинлекләр бар, ләкин бер мөмкинлеге юк. Мән истатага иләйһи сәбилә дигән аять кәримәгә туры китереп, мөмкинлек булган вакытта гына хаҗны кылырга рөхсәт итә Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Ягъни мөмкинлек нәрсә дигән сүз? Малың, сәламәтлегең булуы һәм соңгысы юлның ачык булуы. Сугышлар, башка төрле-төрле шушындый сәбәпләр булмавы. Биредә Аллаһының рәхмәте хаҗ мәсьәләсе дә тукталды. Хаҗга да барып булмый. Ләкин моны ничек карарга, кайсы күзлектән карарга соң дигәндә, хаҗга барып булмый бит. Шушылай төрле-төрле хәдисләре бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу кыямәт алдында Төрле шушы Мәккә белән Мәдинәгә хаҗ кылмаслар, хаҗ кылып булмас, тукталыр хаҗ дигән хәдисләре бар. Моны ничек аңларга соң дигәндә, бер сүз белән әйтәбез. Ул хәдис кешенең үз теләге белән берничә, берничә еллап хаҗга бармау мәсьәләсе күрсәтелә. Гомум халыкның, Кәгъбәтулла буш калыр, Рауза Мөтәһһара буш калыр, дога кылырга барып, анда хаҗ кылырга, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең каберстанына барып, шушы Рауза Мөтәһһарага барып, анда зиярат кылырга халык теләмәс, бармас, буш калыр. Шул мәсьәләне аңлата. Кыямәт җитте бит. Төрле фәлән фәсмәтән дигән сөйләүчеләргә дә кыямәт әллә кайчан җитте. Ахыр заман, инде әллә кайчан без заманның ахырында яшибез. Кайдан чыгып әйтәбез аны? Пәйгамбәребез саллаллаһу әйтә. Мин ахыр заман пәйгамбәре ди. Ул бу дөньяга килеп китүе иң беренче күрсәткече заманның ахыры җитүе. Калганнары Дәҗҗал чыгу, Мәһди килү, Аллаһ Субхана Тәгалә үзе үз чиратында китерер, үз чиратында булыр. Кояшның мәгърибтән чыгуы, ансы барысы да Аллаһ Субхана Тәгалә үз вакытында булыр. Ләкин бу шушы хәдискә туры киләме дигәндә, юк, бу зарури. Зарури рәвештә, бер кизү аркасында, бер авыру, хасталык чыгып, шушы кизү таралды бөтен дөньяга, шуның аркасында чикләр бикләнде, без каядыр бара алмыйбыз, йөри алмыйбыз. Бары тик шул, бу зарури, бу гозерлелек. Аллаһ Субхана Тәгалә безгә бер сынау бирде. Ләззәтен белсен өчен, мөэмин мөселман ләззәтен татысын өчен, намазның, мәчеттәге җәмәгать намазының ләззәтен, тәмен белсен өчен. Уразаны бергәләшеп ифтарларда, шушылай ачыктан ачык бер-беребезгә җылмаешып ифтарлар кылышып, күмәкләшеп кылуның ләззәтен белсен өчен. Таравихларда гөр килеп бөтен шушы утларны яндырып мәчетләрдә гөр килеп тирә-янга шаулап тора торган таравихларның ләззәтен, тәмен белер өчен. Хаҗда ләббәйк Аллаһумма ләббәйк дип бөтен дөньядан килгән мөэмин мөселманнар бергәләшеп шушылай хаҗ кылуның тәмен, ләззәтен белер өчен. Югыйсә, мәчеткә килүләр үзенә күрә бер фетнә чыгарыр өчен, рия кылыр өчен генә, ураза тотулар мактаныр өчен, Ифтарлар кылдыру, мактаныр өчен, байлыгын күрсәтер өчен генә була башлады. Хаҗга бару да бер ниндидер экскурсия, турпоход кебек кенә, турпоездка кебек кенә була башлады. Аллаһ Субхана Тәгалә или, иләк аша үткәрә. Чүп-чарны, ягъни чүп-чар бу очракта риякярлар монафикълык белән, икейөзлелек белән, ниндидер бер кызыксыну белән генә, ләкин диннән ерак булган кешеләрне Аллаһ Субхана Тәгалә үзенең иләген аша үткәрә дә төшереп калдыра. Фетнәчеләрне, башкаларны төшереп калдыра. Әлхәмдүлилләһ. Хаҗга бара алмасак та, Пәйгамбәребез саллаллаһу әйткән бер хаҗ бар, фәкыйрьләр хаҗы. Ул да булса, фәкыйрь димәк, ягъни булдыра алмый торган, хаҗга бара алмый торган, малы җитмәгән кешеләр өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу нәрсә ди? Иртә белән, җомга көн җиткәч, тәһарәтләнеп, госелләнеп, Аллаһ Тәгаләгә ниятләп, өеңнән чыгып китеп, җомга намазына барып, җомга намазын үтәп, хөтбәләрен тыңлап, шушылай әйләнеп кайтуың хаҗга барып кайткан рәвештә әҗер-савап килер, ди. Иншаллаһ, Субхана Тәгалә, Аллаһ Тәгаләгә һәрдаим шөкрана кылабыз. Бу сынау, монсына да түзәрбез. Безнең калебләребезне тикшерә Аллаһ Тәгалә. Калебләрегездә минме яки сезнең дөньядагы бер үзегезнең төрле-төрле сәбәпләр торамы? Калебләрегездә нәрсә? Аллаһ Тәгаләгә карата мәхәббәтуллаһ, гыйшкуллаһ уты янамы яки дөнья хирслеге кереп тулганмы? Нәфес теләкләре, арзулары кереп тулганмы? Шәйтан вәсвәсәсе тулымы? Шуны Аллаһ Субхана Тәгалә бездән карый, сыный һәм инде шуның белән безне үткәрә бу дөнья имтиханыннан. Дөнья бер уңыш кыры. Нәрсә чәчсәң, ахирәттә шуны уңырсың. Ихласлык белән бу дөньяда гыйбадәт кылсаң, Аллаһ Тәгаләнең шушы сынауларына, имтиханнары өстеңә килгән вакытта ихласлык белән шуңа түзеп, Риза булып торсаң, ахирәттә уңышы нәрсә? Аллаһ Субхана Тәгалә каршында йөзләреңнән нурлар балкып торган дәфтәр, гамәл дәфтәрләреңне уң кулыңа алган рәвештә җәннәткә билгеләнгән бер Аллаһ Тәгаләнең сөеклеләре булырсың. Иншаллаһ Тәгалә. Хаҗ, әлбәттә, шулай быелгы җылларда булмаса да, иншалла, догалар кылабыз, киләсе җылларда булыр. Аллаһ Субхана Тәгалә насыйп итсен. Бу дөньяда Аллаһ Тәгалә безнең тышкы кыяфәтләребезгә карамый. Бәлки үзе теләп шушылай булдырган икән, эчебезгә карый, тәкъвалыгыбыз ничек? Тәкъвалыгыбызда калабызмы? Хәтта инде әгәр дә синең теге яки бу сәбәп буенча намаз укырга мөмкинлегең булмаганда да, синең эчеңдә ихласлыгың бармы дип Аллаһ Субхана Тәгалә карый. Намазыңны укымаслык дәрәҗәдәге бер вазгыятькә керттем мин сине, я колым, ди Аллаһ Субхана Тәгалә. Ләкин эчеңдә Аллаһ Тәгаләнең үзенә карата, анарга шушы булган гыйбадәтеңә карата теләгең, ихласлыгың сүрелмәдеме? Хаҗ мәсьәләсендә дә шулай ук. Сүрелмәдеме, хаҗга карата теләгең бетмәдеме, барып Аллаһ Тәгаләнең Кәгъбәтулласына барып орынып, Аллаһ Тәгаләнең шушы тиешле булган тавафларын, аның анарга бер гыйбадәт рәвешендә кылырга тиешле сәгыйләрен, башкаларын, Гарәфәттә торуларын, Мөздәлифәләрдә булуларын, Миналарда ташлар атуларын, корбаннар чалуларын син сагынып шушылай ихласлыгың белән эчеңдә саклый аласыңмы? Шуны Аллаһ Субхана Тәгалә бездә безгә йөкләгән дә шуны бездән көтеп тора. Ихласлык, тәкъвалык. Борчылма, кол, борчылма. Инни кариб ди. Мин сезнең белән янәшә. Инни акрабу иләйкүм мин хаблил варид. Муен тамырларыгыздан да мин сезгә бик якын, әй колларым ди. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Уҗибу дәгъвәтәд дәгъи идә дәган. Догадан туктамагыз. Дога бер гыйбадәт. Доганы кылып торыгыз, сорагыз, җиңеллек сорагыз. Я Раббым, гыйбадәттән аерма. Аллаһымма, үзеңә карата булган мәхәббәттән аерма. Аллаһымма, Пәйгамбәребез саллаллаһу сөннәтеннән аерма. Әһле сөннәт вәл җәмәгать юлыннан аерма, я Раббым. Фетнәләргә карыштырма. Аллаһымма, мәчетләребездә, мәхәлләләребездә, өйләребездә, гаиләләребездә, эшләребездә, ватаныбызда, милләтебездә, я Раббым, бер уңышлар насыйп ит, бәхет, сәгадәт насыйп ит дип һәрвакыт дога кылырга насыйп итә безгә. Аллаһ Субхана Тәгалә бездән ихласлыгыбызны көтеп тора. Тадарруган вә хуфиятән, ихластан Аллаһы Тәгаләгә ялварып, ихлас эчегездән чыккан рәвештә дога кылыгыз, ди. Аллаһумма, һәрберебезгә дә хәер-ихсан насыйп ит. Бу дөньяда да, киләсе дөньяда да барлык нигъмәт-хәсәнәтләреңне биреп, үзеңнең бер сөекле тугры колларың булып, җәннәтләреңдә дә, җәннәтел әгъләдә дә йөзеңне дәвамлы мәңгелектә карап, күреп, хозурланырга насыйп ит. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.